Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы атнаның җомга көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Шалыда җир асты аша чыгу юлларын төзекләндерә башладылар. Җәяүле юлларын нинди үзгәрешләр көтә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Турак коммуналь хезмәтләр өчен бурыч җыймавын хәерле 47-14 йортында иҗат өчен машинаны алып киттеләр. Ağaçlar үсәчәк, сквер булдырылачак, тик кибете ачылмаячак. 56-да 13 йортында яшәүчеләр үз теләкләренә иреште. 9-нчы сыйныфтан соң укучыларның 50% мәктәпләргә кире кайтмый. Алар кая бара, урамда калмаслармы? Шәһәрдә җир асты аша чыгу юлларын төзекләндерә башладылар. Бу җәйдә 8 җәяүле кичүендә капиталь ремонт уздырылачак. Моның өчен шәһәр һәм республика бюджетларыннан 62 миллион сум акча каралган. Хәзер эшчеләр, кагазчылар, электротехниклар, Ершов урамы, 6-нчы комплекс, Курчак театры, Молодежная, Океан һәм Шишкин урамы тукталышларында эшли. Аларның берсендә хәбәрчебез Гүзәл Шихапова булып кайтты. Быел буласы капиталь төзекләндерү узган елдагысыннан берни белән дә аерылмаячак. Җир асты аша чыгу юлларында түшәм, идән, баскычлар яңартыла, видеокамералар куела. Һәрберсендә яңгыр һәм кардан саклаучы түбәләр дә урнаштырылачак. Шәһәрдәшләр узган елгы ремонттан канәгать калдык ди. Быел төзекләндерү югары дәрәҗәдә булыр дип өметләнәләр. Вандаллардан саклар өчен камера булсын микән, потому что жалко менә вандаллар теге подъездны, переходны бузып бетергәннәр. Бу еллар менә шунсы чиста булып торсын егел. Күңелле инде яңарткач. Аты бек хәер шикелгә. Ремонтта чиста булсын, яктылык күбрәк булсын, карт кешеләргә, яшь кешеләргә дә бик матур булсын, чтобы аннарсын яшьләр бозмасыннар инде. Кайбер җир асты аша кичү юлларында эшмәкәрләргә хезмәт урыннарын күпмедер вакыт бушатып торырга кушканнар, әмма алар биргә үк кире кайтачак. Кичүдә киосклар кирәкме? Шәһәрдәшләрнең фикере төрле. Для меня как бы Киосклар булса миңа куркыныч, җәяүле юлы үтеп йөрер өчен генә кирәк. Игътибарны читкә юнәлтәсе килми. Киосклар кирәктер дип уйлыйм. Менә шәһәр буйлап йөргәндә, мотор подземкалардан үткәндә приятно инде. Приятно. Үткәргә, төшәргә, менәргә приятно, кешеләре приятно, чәчәкләр бик матур саталар. Булай бер хуҗасыз ташландык булып чим ятканчы киосклар ачарга, кешеләргә мөмкинлек бирергә. Төзекләндерүдән соң киоскларында тышкы кыяфәтләре үзгәрәчәк, эшмәкәрләр сәүдә нукталары эчендә ремонтны үз хисапларына башкарырга тиеш була. Менять они сами будут дверь. Алар янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре нигезендә ишекләрне үзләре алмаштырачак. Яз һәм көз көннәрендә су баса, шуңа күрә киоск эчендә төзекләндерәчәкбез. Әлеге төзекләндерү эшләре башланды гына, кайчан тәмамланыр билгесез. Параллель рәвештә узган ел ремонтланган җир асты аша юлларында да хаталар бетерелә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бурычың булса, машинасыз каласың. 47-14 йортында яшәүче шәһәрдәш шул рәвешле тимер атыннан кулак какты. Аның турак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 100 мең сумнан артып китә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Шәһәрдә фатир өчен бурычлар арта бара. Кара исемлектә 50 мең тирәсе кеше санала. Хәлне яхшырту, бурычларны юллап алу максатыннан башкарма комитет каршында махсус бүлекчә оешты. Ул идарә итү компанияләренә һәм суд приставларына ярдәмне күздә тота. Ишекләрне ачмыйлар, килешүгә бармыйлар. 47-14 йортында 2 бүлмәле фатирда яшәүче гаиләнең паритет идарә итү компаниясе каршында бурычы 100 мең сумнан да артып китә. Күршеләре әйтүенчә, гаилә башлыгы һәм аның кызлары эшли. Кичкенә бала, оныклары бар. Ник шул кадәр әҗәт җыйганнар, беркем дә аңлата алмый. Семья очень хорошая, и отец у них очень хороший. Казалось бы, выходит опрятные, аккуратные, да, чистенькие. Что мы еще можем сказать? Аккуратные. Пьяных ни разу мы не видели. Мы ни разу не видели их даже поддатыми, не только пьяными. Мы вот старушки, пенсионеры, в первую очередь пенсию получим, бежим платить. Менә ул бурычлы гаиләнең машинасы, нәкъ аңа идарә итү компаниясе һәм суд приставлары арест салырга җыена инде. Коммуналчылар сүзләренә караганда, фатирда электр энергиясын үзгәннәр, канализация бирүне чикләгәннәр, тик бер нәтиҗәсе дә булмаган. Заключали реструктуризацию, разбивали довольно-таки на большой срок. Бурычларны реструктуризациялау буенча килешү төздек, сумманы шактый озак срокка бүлдек. Бөтен кешегә дә әле мондай мөмкинлек бирелми. Торак шартларда гаиләнең социаль һәм матди хәле дә игътибарга алынды. Бер ай гына акча түләделәр, аннары бөтенләй югадылар. Хәзер ишекне дә ачмыйлар.
Шолда күрше Түбән Кама үрнәгендә бурычларны юллап алу өчен махсус бүлекчә булдырылды. Әҗәтләр өчен суд карары нигезендә машиналарны да эвакуацияләргә рөхсәт ителә. Бурычларның күбесе автомобильдә йөри ди белгечләр. Определяется местонахождение. Машинаның кайда куелганын ачыклыйбыз. Суд приставлары белән элемтәгә кереп, әҗәте булган шәһәрдәшкә документ җибәрелгәнме, юкмы, башта шуны белешәбез. Аннары инде урынга махсус төркем чыга. Җәен 6 машинага арест салынган инде. Бу 7-нчесе. Дөрес, автомобильләрнең 3-сен хуҗаларына кире кайтарганнар. Чөнки алар торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычларын түләгән. 47-14 йортында яшәүчеләрнең машинасы белән ни булыр, билгесез. Һәр хәлдә эвакуация вакытында хуҗаларның берсе дә чыкмады. 56-13 йорты янында кибет булмаячак. Бирдә Челнымяс оешмасы чираттагы сәүдә ноктасын төзергә теләде. Шәһәрдәшләр ишек алдында кибет булуга каршы иде. Комплекста 2 ит кибете бар инде. Алар пикетлар оештырды, прокуратурага мөрәҗәгать итте. Яңа кибет бинасы төзелгән очракта ишек алдындагы агач куакларны кисәргә һәм җәяүле юлларын бозарга туры килер иде. Әлегә бу урында төзелеш башларга теләүчеләр чокырлар калдырган, әмма якын арада урында сквер барлыкка килергә тиеш. Город пошел навстречу, вот, депутат пошел навстречу. Шәһәр җитәкчелеге безне яклады. Депутат әлеге территорияны төзекләндерергә ярдәм итәчәк. Инде бу көннәрдә чокырлы урыннарны тигезләячәкләр. Шәһәрдәшләр дә, шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы да ярдәм итәр дип өметләнә. 53-28 йортында зыян күрүчеләргә башкарма комитет 10 миллион сум акча күчерде. Бу янгын үзәгендә калган гаиләләр өчен. Акча фатирларны төзекләндерү өчен тотылачак. Моннан тыш КамАЗда эшләүче 4 гаилә 100 мең сум күләмендә матди ярдәм алачак. Гомумән алганда автогигант 4 миллион сум акча бүлде. Бүген дә йортта төзекләндерү эшләре дәвам итә. Шулай ук күрше йортта да ремонт булачак. Көчле шартлау вакытында анда тәрәзәләр кыелып төшкән иде. Причина взрыва там рано говорить. Шартлау сәбәпләре турында сөйләргә иртәрәк. Янгын күзәтчелеге бары тик ай үткәч кенә төгәл сәбәпне әйтә алачак. Барлык көнкүреш приборлары, газ шланглары Түбән Новгородка экспертизага җибәрелде. Эш схемасы шундый. Яшәр урынсыз калган шәһәрдәшләр бүген КамАЗ кунакханәсендә яши. 3 тапкыр туклану, дәвалау каралган. Игелекле шәһәрдәшләр дә ярдәмнәреннән ташламый. Берничә көн эчендә генә дә хәйрия счетына 400 мең сум акча күчерелгән. Аның реквизитларын экраннарда күрәсез. 9 сыйныфтан соң укучыларның 50%-тан артыгы махсус белем бирү йортларын сайлый. 4 меңнән артык баланың 1500-і техникум һәм көллиятләргә укырга керү өчен документларын тапшырган инде. Имтихан нәтиҗәләре буенча 9 укучы аттестат ала алмаган. Шәһәрдә 33 мәктәптә генә 10 һәм 11 сыйныфлар ачылачак. 13 мәктәп исә 9 еллык белем генә бирә. 10 сыйныфтан мәктәпләрдә профильдә белем генә биреләчәк. Укучылар физика, социаль фәннәр, филология һәм башка өлкәләрне тирәнтен өйрәнүче мәктәпләрне сайларга тиеш була. Әлегә башка мәктәпләрдә 10 сыйныфлар ачылу көтелми. Причине отсутствия достаточного количества учащихся. Моның сәбәбе 10 сыйныфта укырга теләүчеләрнең саны аз булу, укытучылар җитми. Чыгарылыш сыйныфларына кирәкле сыйфатлы белемне бөтенесе дә бирә алмый. Профильле классларда белем алырга теләгән балаларның барысы да мәктәпләрдә урнаштырылачак. Закон буенча мәктәпләр балаларны 10 сыйныфка алудан баш тартырга тиеш түгел. 9 сыйныфны тәмамлаучыларны урта һөнәри һәм гомуми белем бирү учреждениеларына урнаштыру балык булмаганнар белән эшләү комиссиясе контролендә. Атнасын мәктәп директорлары бу хакта хисап тота. Әгәр конфликт килеп чыга икән, мәгариф идарәсенең кабул итү телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Мәктәпләр белән хәл шулай. Әмма нәни шәһәрдәшләрнең барысында балалар бакчасына урнаштыру катлаулы. Моның өчен Чаллыда тагын 20 бина кирәк. Мәктәпкәчә белем бирү идарәсе беренче чиратта 3 яше тулып килүче балаларны урыннар белән тәэмин итү максатын куя. 2016 елның 31 декабрына кадәр 3 яшен тутыручы балалар урыннар белән тәэмин ителгән инде. Иң күп балалар яңа микрорайоннарда. 36-нчы, 37-нчы, 65-нчы комплексларда, Зәп бистәсендә Мәләкәс аръягында яшәүче балаларның бакчалары еш кына өйләреннән ерак урнашкан. Шулай да юлламаларны икенче гаилә белән алыштырып булмый. Барысы да электрон система аша башкарыла. Чиратны урап бакчага урнашу мөмкин түгел дип белгечләр. Шәһәрдә әлеге тармакны прокуратурада тикшергән. Закон бозу очраклары ачыкланмаган. Иртәгә Чаллыда Петров бәйрәме үтәчәк. Ул яр буе мәйданында оештырыла. Шәһәрдәшләрне җыр бию, уен көлке генә түгел, төрледән-төрле конкурсларда көтә. Теләге булганнар кыр чәчәкләре гөлләмәсе җыюда сынашачак, утын ярып караячак. Петров бәйрәмендә Чаллы гына түгел, Алабуга, Әлмәт һәм Казаннан иҗат коллективлары катнашу көтелә. Бәйрәм иртәгә сәгать 3-тә башланып, кичке 10-га кадәр дәвам итәчәк.
Ефек юлы ралли марафонының 13-ші этабы төгәлләнде. Спортчылар 367 километрға сузылған махсус участокны өтті. КамАЗ мастер командасынан Эдуард Николаев экипажы финишқа бірінші болып келіп жетті. Екінші орында Айрат Мардиев, үшінші шулай ук шаллы спортчысы Дмитрий Сотников. 13-ші этаптан соңғы нәтижелер үмітлі. Бірінші болып Айрат Мардиев бара, екінші орын Дмитрий Сотниковта. Үшінші басқышта Мартин Ванден Бринг. Әйінді 4-ші һәм 5-ші орынларда КамАЗ мастер узышчылары Эдуард Николаев һәм Антон Шибалов. Тагын 2 көннән, ягъни 24 июльдә җиңүчеләр исемен ишетәчәкбез. Финиш нәкъ шул көнне Пекинда булачак. Бүгенге менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Җәй көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен. Иң мөһиме, исән-имин булыгыз.